Ташладың, іздіріп үзәкні, югалдың тішкендей суларға, хаманда кетемен көз ташлап, син қайтып келешек юларға. 20 ел ташчы, 11 ел плите куючы. Иратларга хас авыр хезмәт юлын узган Әлфия ханымның табигате шундый нечкә дип уйламассың да. Шигырь язуны бала чактан башлап уланы бер кайчанда ташламый, бераз туктап торган вакытлары булса да. Тудырган иҗат җимешләре 1000ләп җыелган. Быел тагы 60лабы икенче җыентыкка кергән. Минем китапларым бөтенесе диярлек табигать, матурлык, мәхәббәт, менә шушындай темаларым, минем темаларым шулар. Монда бөтен шигырьләрем бик матурлар. Библиотека чыгарды минем китапны. Минем искиткеч зур рәхмәтлемен. Авторның тәүге җыентыгы «Әй табигать серле сандык» 2021 елда дөнья күрә. Аны бастыруда үзәк китапханә белгечләре булыша. Бу юлы да авторны китаплы итүдә Әдәби Нурлат проекты ярдәмгә килә. Давно работает проект. Әлеге проектыбыз күптәннән эшләп килә. Без аның кысаларында җирле авторларның зур булмаган җыентыкларын чыгарабыз. Якташларыбыз белсеннәр, шигырьләрен укысыннар өчен алар каядыр бастырылырга тиеш. Чтобы их знали и читали. Күздән йомып көннәргә очар. Әйләнсенләр диеп дөньясы. Залда Әлфия ханымның дуслары, туганнары һәм китапханәчеләр. Аларның һәрберсе авторның әсәрләрен укый, теләкләрен җиткерә. Тәкъдир итү вакытында Әлфия Төхфәтуллина сүзләренә язылган җырлар яңгырый. Алар бишәү икән инде. Нурлатлылар шагыйрә иҗаты белән район газетасы битләрендә дә танышып бара. Әлфияны инде аны без үзара язучылар, шагыйрьләр үзара инде табигать җырчысы дип атыйбыз. Чынлап та ул менә без башка күзлектән, үзгә күзлектән карап, бигрәк аның менә табигать турындагы шигырьләре аерым үзенчәлекле дип әйтим инде. Башка бик күп кинокада гына сугарлык актуаль темаларга да иҗат итә инде ул. Менә киләчәктә дә шулай иҗаты дәвамлы булсын. Тиражы 20 данә булып чыккан җыентыкны шигърият яратучылар китапханәләрдә таба ала. Автор кулы куелган бер экземпляры хәзер безнең Нурлат телевидениесында сакланачак. Әлфия Төхфәтуллина яшерми, кайчанда булса шигырьләрнең зур китап булып бастырылуы турында хыяллана. Йортлар һәм биналар салган хатын-кызның бу теләгендә тормышка ашырасында һич шигебез юк. Гөлназ Хәсән, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.